Сәлам! Мин сезгә үзебезнең гаиләбез турында сөйләргә телим. Без гаиләдә алтау, бабай, әби, әти, әни, сеңлем һәм мин. Афәрин, бик әйбәт. Ә бу кем? Бу безнең әни. Бу кем? Безнең әти. Ә бу? Бу бабай. Мин аңа дәү әти дип эндәшәм. Ә бу кем? Бу әби. Ә мин аңа дәү әни дип әйтәм. Алар кемнең әти-әнисе? Алар әнинең әтисе һәм әнисе. Ә бу кем? Бу минем сеңлем. Ә син сеңлеңгә кем буласың? Абый булам. Сез әти-әнигә кем буласыз? Без әти-әнинең балалары. Малай һәм кыз. Дәү әти һәм дәү әнигә сез кем буласыз? Без аларның оныклары. Менә шундый ул минем гаиләм. Афәрин!